Исәнмесез, кадерле укучылар. Мен сезне онлайн мәктәптә химия дәресендә күрүемә бик шатмын. Без сезнең белән алдагы дәрестә реакция кирүче яки барлыкка килүче матдәләрнең берсенең массасы, күләме һәм матдә микъдары билгеле булганда, икенче бер матдәнең массасын, күләмен һәм матдә микъдары табу буенча мәсьәләләр чиштек. Әйдәгез хәзер белемнәребезне ныгытып алыйк. Бирим номер 1. 5,16 литр углерод 4 оксидын артыгы белән алынган кальций гидроксиды аша үткәргәндә ничә грамм утырым барлыкка килә? Cevap. Biz başta birilgenini yazabız. Onları yazabız reaksiya тигезләмәсен. CO2 плюс кальций OH екілетілген, келіп шыға кальций COH плюс H2O. Кислота оксиді плюс сілті, келіп шыға тұз плюс су. Біздің берілген күлем, шуңа күрә күлем бойынша мәддә микъдарын табабыз. N тигез була, V бөлінген VM. Бізге масса сұралған, масса табу формасын yazabыз. Масса тигез була, маляр массаны тапкырыбыз мәддә микъдарына. Углекислый газның мәддә микъдарын табабыз. Аны табыр өчен V-ны беләбез VM-га. 5,16 литр бүленгән 22,4 литр бүленгән моль тигез була 0,25 моль. Реакция тигезләмәсе буенча мольләрне чагыштырабыз. Безгә бирелгән углекислый газның мәддә микъдары билгеле, һәм безгә кирәк кальций карбонатының мәддә микъдарын чагыштырырга. Реакция тигезләмәсен карасак, CO2 алдында тора берле, кальций COH алдына шулай ук берле тора. Демәк, аларның мольләре тигез. N кальций COH тигез N CO2 тигез була 0,25 моль. Кальций карбонатының маляр массын табыр өчен Дмитрий Иванович Медеевның периодик системасын карыйбыз. Һәм аннан карап язып исәпләйбез. 100 грамм моль килеп чыга. Кальций карбонатының массын табыр өчен маляр массаны мәддә микъдарына тапкырлыйбыз. 100 грамм бүленгән моль тапкырыз 0,25 моль килеп чыга 25 грамм. Демәк, кальций карбонатының массасы 25 граммга тигез була. Берем номер 2. 20 грамм 25% натрий гидроксиды эремәсе аша күкер 4 оксиды үткәргәч, ничә грамм урта тоз барлыкка килгән? Cevap. Бирелгәнне язабыз, һәм шуннан соң язабыз реакция тигезләмәсен. 2 натрий OH плюс SO2 тигез була натрий 2 SOH плюс H2O. Безгә эремә бирелгән икән, эремәдә чиста матдәнең массасын табабыз. Масса матдә тигез була, масса эремә тапкырланган W. Икенче формула, матдә микъдарын табыр өчен массаны беләбез маляр массага, һәм безнең сорау куелган масса табырга натрий сульфидының, шуңа күрә масса тигез була, маляр массын тапкырлыйбыз матдә микъдарына. Иң беренче итеп натрий гидроксидының массасын табабыз. 20 граммны тапкырлыйм 0,25-ке, тигез була 5 грамм. Һәм таблицадан карап, натрий OH-ның маляр массын исәпләйбез. Ул килеп чыга 40 грамм бүленгән моль. Матдә микъдарын исәпләйбез. Матдә микъдарын табыр өчен массаны беләбез маляр массага. 5 граммны беләм 40 грамм бүленгән мольгә тигез була 0,125 моль. Безгә натрий гидроксидының моле билгеле булды. Ул килеп чыкты 0,125 моль. Кирәк табырга натрий сульфидының молен. Шуңа күрә реакция тигезләмәсе буенча мольләрне чагыштырабыз. Кайсын табабыз, шунысын беренче язабыз. N натрий 2 SOH тигез була N натрий OH бүленгән 2 тигез була 0,125 мольне беләбез 2-гә тигез була 0,10 моль. Натрий сульфидының маляр массын табабыз. Ул безнең була 126 грамм бүленгән моль. Һәм табалабыз массын, чөнки моль билгеле, матдә микъдары һәм маляр масса билгеле. Натрий сульфидының массын табыр өчен маляр массын тапкырлыйбыз матдә микъдарына. 126 грамм бүленгән моль тапкырыз 0,10 моль тигез була 7,875 грамм.
Демәк, нәтижеде безнең натрий сульфидының массасы 7,875 грамм килеп чыкты. Бирем номер 3. 2,24 литр водородка хлор кушкач, күпме масса һәм күләм хлор водород барлыкка килгән. Cevap. Biz başta birilgenini yazabız. Onları yazabız reaksiya tezlemesін. H2 плюс хлор 2 келіп шыға 2H хлор. Реакция тешкенде нендей формулалар kullanна, шушы формулаларын yazып шығабыз. Мәдде мигдары тегіз була V бөлінген VM. Не үшін біз бұл формуланы алдық? Çünkü формулада берілгенде күлем бізге берілді. Екіншісі масса тегіз була, маляр массаны тапқырлайбыз мәдде мигдарына. Күлемні табыр үшін VM-ны тапқырлайбыз мәдде мигдарына. Водородның мәдде мигдарын табыр үшін күлемне VM-га бөләбез. 2,24 литр бөлінген 22,4 литр бөлінген моль. Тегіз була 0,1 моль. Реакция тегізлемесін қарайбыз. Реакция тегізлемесінен көрінгенше, хлор водород водородқа қарағанда 2 тапқыр көбірек. Шуңа күрә NH хлор тегіз була 2-ні тапқырлайбыз водородның мәдде мигдарына. 2 тапқыр 0,1 моль, тегіз була 0,2 моль. Таблицадан қарап, хлор водородның маляр массын есеплейбіз. Хлорның чагыштырма массы 35,5. Шуңа күрә безнең килеп чыга 1 плюс 35,5 тегез була 36,5 грамм бөлінгән моль. Массасын табабыз. Масса табыр өчен маляр массаны мәдде мигдарына тапкырлайбыз. 36,5 грамм бөлінгән моль тапкырлайбыз 0,2 моль тегез була 7,3 грамм. Күләмне табабыз. В тегез була VM тапкырланган N 22,4 литр бөлінгән моль тапкырлайбыз 0,2 моль тегез була 4,48 литр. Шулайтып безнең хлор водородның массы 7,3 грамм килеп чыкты, күләме 4,48 литр. Кадерле укучыларыбыз, без сезнең белән мәсьәләләр төшү буенча белемнәребезне ныгыттык. Бүгенге алган белемнәребез сезгә киләчәктә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.